Күптән түгел Хатип Миңнеголов исемендәге 3-нче Бөтен Россия фәнни-гамәли конференция узды. Чараны журналист Ләлә Зайнуллина да күреп кайтты. Ничә буын егет кызлар белем алган бит сездә. Дәрәҗәле укытучы алар бүгенге көндә. Сезнең эшне дәвам итеп, алмаш үсә, күрегез, киләчәк ныклы кулларда. Сез фатиха бирегез. Шушы көннәрдә 11-нче татар гимназиясендә Хатип Миңнеголов исемендәге дөньяда сүзебез бар 3-нче Бөтен Россия фәнни-гамәли конференция үтте. Әлеге конференция Хатип Миңнеголов исемен йөрсә, аның башка исеме дөньяда сүзебез бар. Бу зур инде киң гаҗәеп киң тема бит. Димәк, шуңа нисбәтле без татар әдәбиятының төрле мәсьәләләренең төрле якларына, урта гасырны, бүгенге шигъриятны, бүгенге әдәбиятны, шушы мәсьәләләргә дә мөрәҗәгать итәргә тиешбез. Елдан-ел катнашучылар саны арта. Быелгы конференцияга 200-дән артык эш килгән. Алар арасында Татарстан районнары белән бер рәттән Чувашия, Якутия, Самара, Мәскәүдән эшләр бар. Конференциядә катнашучыларның хезмәтләре фәнни җыентык итеп бастырылган. Мәктәптә әдәбияткә, фәнгә кызыксындыруда укытучыларның хезмәте бәяләп бетергесез. Biz birinci tapkar Respublika konferensiyası başlamış ederken bütün Rusya derecesine üstü, onun geografisi masştabı kengaydı, katnaşuşular kuraydı. Hem şunsı bik de kuanışlı, birinci yılda katnaşkan okutuşlarımız, terbiyecilerimiz, okutuşlarımız bu yılda 3 yıl ötten, 3 yıl devamında bu konferansiyada katnaşıp gelirler. Конференцияның катнашучылары Хатип аганың укучылары, шәкертләре, хезмәттәшләре. Аның фәнни эшчәнлеген барлау уңаеннан галимнәр чыгыш ясады. Хатип Миңнеголов белән гомер буе бер яктан дуслар, икенче яктан көндәшләр. Көндәш булмасаң дус булып булмый. Гөлми дөньяда аның китабы чыккач, миндә шул үрсәләнеп кайтып яза башладым. Татар халкының иң борынгы ядкарларын күтәреп безгә җиткергән өчен һәм бигрәк тә чит илләрдә яшәүче бик күп татар язучыларын, шагыйрьләрен табып, аларның мирасын бастырган һәм лаеклы бәя биргән өчен бик зур рәхмәт сиңа. Менә бит әйтәбез, илдә бер дус булмаса кирәк, ил бөтен дошман түгел дигән. Әлде байга ил кайгысы, ил борчулары, ил гаме, ул кайда, ул Хатип дустның иңендә. Сабыр кайгыртучан булуы аның якын туганнарыннан тыш хезмәттәшләренә дә чиксез. Безне шушы сүз белән тәрбияләгән кешеләрнең берсе Хатип абый Миңнеголов. Хатип абый безнең шуның бик күп укытучылары, филологлары кебек үк мин дә Хатип абыйның укучысы. Хатип абый Россия Федерациясендә генә түгел, аның территориясендә аның аяк басмаган төбәкләре калмады. Ул Европа, Азия илләренә барып кайтты. Һәм менә 1-2 ел элек кенә ышанасыз ул Кытайга чыгып китте. Мөхәммәд пәйгамбәребез әйткән, һөнәр белән баласын килсә Кытайга Чингә барды. Менә әлбәттә ул анда Кытайга белем алырга бармады. Ул үзе мәгърифәт нуры чәчеп, шунда конференция чыгыш ясап кайтты. Хатип абый бер җылы якты учак кебек кешеләрне үзенә тартып тора. Кайда гына булмасын, аны кешеләр һәрчак уратып ала. Һәммәсе аның белән аралашырга, фикерен ишетергә тырыша. Чыгыш ясаудан тыш, әле менә пленар җыелышларны, секцияларны җанландыручы да. Менә туктатып һәр вакытта үз фикерен әйтә, өстәп җибәрә, әйме. Шул хәтле киң кырлы, мәгълүматлы, теләсә кайсы чыгыштан соң үз фикерен белдереп, аны тулыландыра ала. Бу мәктәптә Хатип аганың музее эшләй. Аны Дәрбишләр бистәсенең балалар иҗат үзәге хезмәткәрләре гимназия укытучылары белән берлектә оештырган. Узган гасырның 90-нчы елларыннан башлап Галим Хатип ага Миңнеголов безнең фәнни консультантыбыз булып тора. Onun җитәкчелегендә бик безнең изләнү исемле фәнни оешма барлыкка килде. Менә 2 елдан артык Хатип ага безнең гимназия белән хезмәттәшлек итә. Музейда 100-дән артык экспонат бар. Шулар арасында Хатип абыйның шәхси әйберләре, ул менә аның бик күп хезмәтләрен
баскан машинкасы бар. Аның Алматы шәһәрендә аңа шәхси бүләк иткән чопаны баш киеме белән, шулай ук читтә аңа бүләк ителгән портфеле, кул язмалары, автографлы китаплары, Хатип абыйның замандашлары, чырдашларының автографлы китаплары. Яшәгән сайын ничектер нәрсәгәдер бик канәгать булмауда. Хәзер үкенечләр дә була. Менә теге вакытлар нишләп шулай башкармадым бу әйберләрне шулай. Ләкин шулай да уйлана башлагач, инде менә теге яки бу күләмдә башкарылган эшләр дә бар икән. Һәм аны үзең әле бер әйбер. Инде җәмәгатьчелек тарафыннан бу бәяләнә икән, бу билгеле бер канәгатьләнү бирә. Хатип ага Миннугулов 1700 публикация авторы. Шуның 70 китап, 23 монография. Шушы саннарда аның фәнни эшчәнлеге турында сөйли. Халкым, милләтем дип янып йөргән остазның һәр кемгә әйтер сүзе әле бихисап.